Эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, Алгатова койбір темалар турында кыскача. Туклану урынына хостел 60 микрорайон халкы йортлары янында эконом класс кунакхана ачылуына зорлана. КамАЗ Мастер 35 еллык юбилейін белгіләп үтте. Чарада команданың яңа җитәкчесе турында да хәбәр иттеләр. Ул кем? Туклану урынына хостел 60 микрорайон халкы йортлары янында эконом класс кунакхана ачылуына зорлана. Алар санитар-эпидемиология һәм криминалистик хәлләр начарланырга мөмкин дип борчыла. Шулы халкы анда нинди контингент яшәячәген белми. Бүген 60 комплекста яшәүчеләр белән хезмәттәшем очрашты. 60 комплекста яшәүчеләр барлык көчләрен куялар һәм төрле инстанцияләргә мөрәҗәгать итәләр. Алар микрорайондагы хәлләр яшәү өчен уңайсыз булыр дип курка. Алар шулай ук балалар үсеш үзәге яхшырак булыр иде дип саный. Монда безнең яшь комплекс, яшь микрорайон. Балалар өчен берәр нәрсә ачсалар бик шәп булыр дип уйлыйм. Чит кешеләр йөрмәсәләр бик шәп булыр дип фикердә мин. Халык хостел ачуны башка сыймый торган әйбер дип саный. Якында гына миграция үзәге урнашкан. Мигрантлар өчен бер үзәк бар. Алар көненә бер 200 кеше монда киләләр. Алар буш вакытлары булган вакытта алар безнең районда монда утыралар, көтеп утыралар инде. Шуның өчен безнең кешеләрне борчыйлар. Бу хакта халык үзәк район администрациясе башлыгына да сөйләде. Ул хәбәр иткәнчә, шәһәр хакимияте килеп туган хәл турында белә. Ул шулай ук барлык контроль органнарына хостел буенча запрослар җибәрелгәнен дә белдерде. Объектның хуҗаларына ашыкмаска киңәш итәләр. Я их, конечно, уговаривал, пока я говорю, вы не торопитесь, давайте мы всему юридическую оценку дадим. Потому что, вот, например, как у нас с другими получилось, я им рассказал историю, я говорю, другие хотели, открылись, я им предлагал сделать юридическую оценку, они отказались. А потом, когда юридическую оценку сделали, оказалось, что они незаконны, и пришлось сворачиваться, а деньги-то потрачены уже. Бер атна эчендә контроль органнарыннан сорауларга җаваплар килергә тиеш. Шуннан соң бу мәсьәләне өйрәнү башланачак. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. КамАЗ Мастер 35 еллык юбилейын билгеләп үтте. Тантаналы чара Аргана залында үтте. Команданы Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов, КамАЗ җәмгыяте генераль директоры Сергей Кагогин, Дәүләт думасы депутаты Әлфия Кагогина һәм шәһәр мэры Наил Мәгъдиев та котлады. Чарада команданың яңа җитәкчесе турында да хәбәр иттеләр. Ул кем? Алдагы минутларда сөйләрбез. 19-кратный победитель супермарафона Дакар, 10-кратный победитель международного ралли «Шелковый путь». Благодаря этим победам автомобильная техника КамАЗа славится своей надежностью и узнаваема во всем мире. КамАЗ Мастер һәр вакыт сынауларны намуслы рәвештә үтте. Команда сүзүк фикердәшләр бер максатка баручылар дигәнне аңлата дип белдерде республика рәисе. Рөстәм Миңнеханов команданы юбилее белән котлады һәм бүләкләр тапшырды. Я очень люблю нашу команду КамАЗ Мастер. Люблю тех людей, которые там трудятся. И, конечно, люблю эти автомобили, которые они с каждым годом совершенствуют. И, конечно же, все это наша республика, это наша страна. Если мы можем такие машины производить, значит, мы можем без булдырабыз. Залда команданың легендар ветераннары да бар иде. Алар Виктор Московских, Фирдаус Кабиров, Владимир Гольцов, Владимир Марченков һәм башкалар. Я искренне желаю нашей дорогой родной команде новых вдохновляющих побед. А всем нам мира, добра, уюта и большого человеческого счастья. Синяя армада – это не мы придумали. То есть нас так называют участники Дакара, то есть мировые медиапрессы. Владимир Геннадьевич царем пустыни. Тоже не мы придумали. Это придумывают и дают такие почетные звания те, кто участвует в гонке, особенно ценно. Команданы шәһәр мэры Наил Мәгъдиев та котлады. Команданың җитәкчесе алышыну исә чараның төп вакыйгасы булып торды. Новым руководителем команды станет Эдуард Николаев. В команде КамАЗ Мастер всегда было так. Один за всех и все за одного. Уверен, что мы вместе сделаем все,
чтобы вписать в историю нашей родной команды еще много новых, ярких, победных страниц. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Күзгә һәм кышка актуаль модельләр гына түгел, иң мөһиме уңайлы. Яршылыда Белоруссия аяк киемнәре күргәзмәсе эшен дәвам итә. Бирдә барлык сезоннар өчен ир-атлар һәм хатын-кызларга берничә 100 пар аяк киемнәре тәкъдим ителә. Белоруссия аяк киемнәре күргәзмәсе Үзәкрәт сәүдә үзәгендә урнашкан элекеге балалар дөньясы бинасы. Яңгырлы һава торышында аякларга су үтмәсен өчен салкын көннәрдә ишетмәсен, ә бозлавык вакытында егылып имгәнмәсен өчен күпләр нәкъ менә Белоруссия аяк киемен сайлый. Нам с мужем нравится обувь производства Белоруссии. Мы уже давно им только и пользуемся, что летней, что зимней. Качество очень хорошее. Советую. Кышка аяк киемнәрнең күпчелеге монда аяк төзелеше үзенчәлекләренә исәпләнгән. Югары күтәрешле, чыгып торган сөяк яки яссы табанлы булу мөһим түгел. Тәҗрибәле консультантлар барлык нечкәлекләрне исәпкә алачак һәм иң уңайлы һәм туры килгән аяк киемен сайлап бирәчәк. Эта модель имеет влагостойкую пропитку, и ваши ноги не промокнут в слякоть. Увеличенная полнота сапог позволяет носить обувь с деформированными и отекающими ногами без дискомфорта и боли, ощущая легкость и комфорт. Ир-атлар һәм хатын-кызлар өчен кышка аяк киемнәреннән тыш монда өз киемнәр дә сатып алырга мөмкин. Рисунок на данной модели обработан лазером, за счет чего она не промокает и не оставляет разводов и мокрых пятен. Крой у нее батальный, подойдет на любую фигуру. Выделка из норки подчеркивает дороговизну и придаст элегантности. Меховой капюшон заменит шапку в самые сильные холода. Одел, проверил, все классно, вообще очень хорошее качество. Давно искал такую куртку, вот случайно его нашел здесь. Белоруссия аяк киемнәре күргәзмәсе Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы 10-нчы бүлек адресы буенча эшли. Яңа ел якынлаша, күп кенә хуҗабикәләр бәйрәм өстәленә азык-төлек запасы туплый башлаган инде. Яршылыда Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмә ярминкәсе эшләвен дәвам итә. Ерак көнчыгыш деликатесларын 2 декабрьгә кадәр Пушкин сәүдә үзәгендәге Сөембикә проспекты 51 адресы буенча сатып алырга мөмкин. Авызда эри торган чавычы, майлы һәм тәмле ак балык тунец, яки аны шулай ук диңгез бозау ите дип тә атыйлар. Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмә ярминкәсендә 3 дистәдән артык деликатес бар. Привезли вам более 35 видов рыб холодного копчения, горячего, слабосоленое. Это вот чавыча холодного копчения. Коптится она на натуральных опилках, на ольхе, на вишне и на яблоне, что позволяет сохранить все ее свойства. Яңа ел ерак түгел, өстәлнең төп бизәге һәркем яраткан оливьедан тыш кызыл улдык, аны салатлар һәм ошамлыклар бизәү өчен дә алалар. Туңдыруны да бик яхшы кичерә. Вот икру взяли, очень нравится, чавычу взяли. Беру не первый раз, очень вкусно, очень приятно, что они к нам приезжают в наш город и радуют нас своими деликатесами. К Новому году надо готовиться. Обязательно бутерброды. На столе обязательно у нас рыба. Каждый год мы готовимся. Если заранее покупаем, то в морозильнике. Ну, свойства не теряет. Ну, нам нравится. Мы очень любим камчатскую продукцию. И икру любим, и рыбку любим разную. Я лично вот люблю очень белорыбицу, хотя все хвалят чавычу, но она тоже вкусная, но я люблю белорыбицу. Камчатка балыгын һәм улдыгын 2 декабрьгә кадәр Пушкин урамындагы сәүдә үзәге Сөембикә урамы 51 адресы буенча сатып алырга мөмкин. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән мин булыгыз. Это свершилось! Камчатские деликатесы в Челнах. Цены от производителя. Чавыча, красная икра, белорыбица. С 27 ноября по 2 декабря. ТЦ на Пушкинской, 45-й комплекс. Кадровый форум-выставка «Профориентация. Образование. Карьера». С 5 по 11 декабря 2023 года. ТЦ «Палитра». Категория 0+.